Алар туган телен тарихи ватаннан читтә сакласа, Татарстанның дәүләт фольклор ансамбле милли мирасны үзебездә барлабаны бөтен дөньяга таныта. Бүген Кич Айдар Файзрахманов җитәкчелегендәге Зур иҗат төркеменең юбилей концерты. Быел алар оешуга 20 ел. Ансамбльнең репетициясендә җилкәләрне биетмичә карап булмый. Артистның һәрбер хәрәкәте, уен коралларыннан чыккан һәрбер аваз камил булырга тиеш. 20 ел халык мәхәббәтен югалтмыйча зал тулы тамашачы җыйган ансамбльнең Чишмә башына әйләнеп кайтыйк. 2000 еллар башында Айдар абый Файзрахманов беренче тапкыр ансамбль белән эшләргә Казанның Гоголь урамында урнашкан шушы бинасына килә. Элек монда филармония булган. Бүген исә Татарстанның дәүләт симфоник оркестры. Ул вакытта инде ансамбль оешкан төркем, анда 15 артист була һәм алар әлеге бинаның бер бүлмәсендә репетицияләр үткәрәләр. 15 кешедән 8 кеше калды. Кетті сүзләр, менә Айдар килде дә, ансамбльне таратты. Әмма асылда тәртип, дисциплина ята. Иң беренче таләп итеп Айдар абый шуны куя. Чөнки үземдә күңелемдә минем гел тәртип, бөтен эшчәнлеге минем тәртип белән бәйләнешле. Репертуар барлауга да кагыла бу. Иң элек халык инструментларын җыя Айдар абый. Авылларга, районнарга, чит төбәкләргә чыгалар. Барабаннар аны төрки халыклары давыл дип йөртәләр. Мин ул давылларны төрекләрдән күреп алып кайттым. Сазлар аларны мин махсус эшләтеп алдым Мәскәүдә. Мин килгәндә Тальян гармунда юк иде ансамбльдә. Көпшәк курай, тамак белән җырлау һәм тагын дистәләгән уен коралы. Ансамбльне җитәкләүгенә түгел, фәнни эшчәнлек, блогерлык, клиплар чыру, диск китаплар чыгару, хәтта сугыш җырында әсир төшкән татарларның җырларын да сәхнәгә алып чыгу. Ансамбль ул Татарстанның милли бренды дәрәҗәсенә күтәрә. Иң дәрәҗәле рәсми чараларда да, дөньяның 40лап илендә дә булалар. Әлбәттә без әйтәбез, без Рәсәйдән икәнбез. Без әйтәбез, Рәсәйнең уртасында менә шундый Татарстан дигән ил барлыгын һәм ул Татарстан дигән илдә искиткеч матур татар халкы яшәвен. Үзебездән матур халыкны минем күргәнем юк. Башында Илһам Шакиров, Әсгать Сафин торган милли алгарышның бүгенгесе дә шул. Ансамбль үзенә күрә бер сәнгати университет. Менә шушы университетта балалар камилләшәләр һәм алар чын мәгънәсендә сәнгати дәрәҗәгә җитәләр. Барысы да түзми көненә 5-7 сәгать репетиция, югары белем һәм үз өстеңдә эшләү. Тамашачы сине бик әйбәт кабул итсә, менә аттачы дип аталалар бит. Синең тагын да катырак эшлисең килә, тагын да яныбрак эшлисең килә. Гөлшат кебек коллективта Чишмә башыннан эшләүчеләр дә бар. Ул бик нык үзгәртә кешене ансамбль. Менә мин килгәндә үземнең нинди икәнен хәтерлим һәм хәзер. Бу әле сәхнәдәге генә түгел, кеше буларак формулашуда, характер формулашуы. Үзеңнең туган телеңә, туган гырыф-гадәтләргә күбрәк тә горурлык хисен тудыра. Без аны тамашачыга да җиткерәсебез килә. Моны без аңлатырга тырышабыз, аңлатмыйк без аны. Ул безнең татарлыгыбыз, ул безнең милләтебезнең күңел чагылышы. Шул моң белән ансамбль 20 ел яши. Монда эшләгән егет-кызлар күптән үзләре сәхнәдә мөстәкыйль иҗат итә. Ләйсән Гыймаева бер генә ел эшләсә дә, бүген дә тормыш мәктәбе буларак искә ала. Нәрсәгә дә булса көн саен өйрәнә идек. Минем өчен дә ул булды бию дәресләре. Без анда көнгә ялгышмасам 2 сәгать шөгыльләнә идек. Станокларда өйрәтә иде инде безне ул вакытта Халисә Хәлимовна. Кызыклы да вакыйгаларга бай чорда дип искә ала Раис Фасыйхов. Шыпырткан Тальян шактында Галишер уйнап торып дигәндә Бушыннан да булды инде сәхнәдә. сәхнәдә. Анда инде без бит инде бер-беребезнең дублерлар, җырлар сайлаганда, анда аранжировщиклар белән эшләгәндә һәм алар белән профессиональ телдә аралаша алам. Чөнки аның асылында мин музыкант буларак бик каты үстем фольклор ансамблендә. Бүген сез миңа әйттегез, 11дә запись дип, әйме? Мин 11-20 минутта монда идем. Бу Айдар абыйның мәктәбе. Казан егетләре төркеме солисты Илнат Фәрхуллин да дәүләт фольклор ансамбле шәкерте. Халыкка ни өчен фольклор ансамбле, дәүләт ансамбле кызык? Чөнки ул приватный эшләр, русча әйтсәгәме, бии дә, җырлый да, уйный да. Дәүләт ярдәме дә зур ди ансамбль җитәкчесе. Матди нигез булганда милләтне, телне саклап калуда җиңелрәк, әмма җанны әрнеткән әйбер дә бар. Сәләтле балаларга тиеш дәрәҗәдә белем бирелмәгән күрәм мин. Әгәр дә бу балага белем бирелсә, бүген эстрадада андый җырчыларыбыз бик күп. Ай, энем аз гына син белем алган булсаң, бер дигән җырчы буладыр ин бит дип, мин утырам инде менә концертларда. Шуңа балаларны укыту эшенә алына. Ничә эчсәң, шул чытып чыга дияргә ярата ул. Айгөл Бәдретдинова, Игорь Романов, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы.